Бүгенге көндә авылларыбызның, районыбызның яшәешен билгеләүче сез булып торасыз, хөрмәтле авыл җирлеге башлыклары. Шушы кануннар безнең инде 2006 нчы елдан бирле бу эшли бит инде. Менә хәзер 14 ел, 14 ел эчендә инде без формалашып бетеп барабыз дисәк тә була. Ул чагында әле без күз алдына да китерә алмый идек. Җирлектә, авылда төп фигура безнең хуҗалык җитәкчесе иде. Хуҗалык җитәкчесе нәрсә әйтсә, шул була торган иде, җирлекнең яшәешен шул били торган иде. Күзаллау да кыен булды, барыбер авыл советлары аларның роле икенчерәк булды. Бүген инде елдан-ел, елдан-ел сезнең роль һәм дәрәҗә һәм эш тәҗрибәсе үскәннән-үсә бара. Моны кәгазьдә генә түгел, реаль эшләрдә күреп була. Халыкның биргән бәясе шундый бүгенге көндә. Һәм инде илебез җитәкчелеге, республикабыз җитәкчелеге үзидарә башлыкларының дәрәҗәсен елдан-ел күтәрү буенча үзеннән торганын эшли һәм алып бара дип әйтергә кирәк. Гади шартларда яшәмәйбез, катлаулы шартларда яшәйбез. Без сезнең белән тыныч кына бер стройдан, җәмгыятьнең бер строеннан икенче дәрәҗәдәге стройга күчешне башкарып чыгабыз, дип әйтсәк тә дөрес була торгандыр. Чөнки инде кайчандыр инде ул революция нәтиҗәсендә барлыкка килгән булса, без инде аны тыныч юл белән башкарып чыгабыз дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә аның катыршылыклары да, кыенлыклары да җитәрлек булды. Шуңа карамастан, стабильләшеп, бүгенге көнгә шушы дәрәҗәгә без сезнең белән килеп җиттек. Ел дәвамында инде без сезнең белән Халык алдында булган отчетларда очраштык. Сезнең отчетларны тыңладык. Халык тарафыннан тулаем алганда аңлау бар, әйтергә кирәк, дөрес кабул итә. Без бит инде күптән эшләйбез, беләбез, нинди формада безнең отчет җыелышлары үткәннәрен. Ә инде хәзерге җыелышлар теге әле мин эшли башлагандагы 98 нче, 2000 нчы еллар башындагы булган җыелышлардан Җир белән күк дәрәҗәсендә аерыла, чөнки бик күп эшләнә. Илебез тарафыннан да, республикабыз тарафыннан да, кая ул 40 программа, социаль мәсьәләләрне хәл итү буенча, шуның утызга якыны барыбер аның авыл җирлегендәге проблемаларны хәл итү буенча тормышка ашырыла. Шулай булгач, ничек рәхмәттән башка сүз әйтмисең республика җитәкчелегенә? Һәм Ул программаларның яшәп килүе, әле без эшли башлаганда бит ул кайсы глава президентка керәләр, кайсы глава акча сорап алалар президенттан, шуның нигезендә социаль мәсьәләләрне хәл итәргә ирешә торган идек. Хәтта ул елларда да без бик күп эшләдек. Әйтәм бит, бу республика программалары башлаганчы инде без мәктәпләрне почти капиталь ремонт ясап бетергән идек. Шул вакытта инде без капиталь ремонт жилья Актанышта инде башлап җибәргән идек без аны үзебез. Түбәләрне ябып, мягкий кровлядан китә-китә ел саен интеккәннән соң, шул вакытта авыллардагы фельдшерлар, акушерлык пунктларын, клубларга частичный ремонтны инде без башлап җибәргән идек ул чорларда ук. Шулай булгач, ул инде безнең элек-электән бар, алып барган безнең эшләребез, программаларыбыз дип әйтергә кирәк. Һәм бүген инде реаль ана шул мин әйтеп киткән Президентның программалары нигезендә бүген реаль тормышка ашырылып бара. Шуңа күрә аны халык күрә. Без эшли башлаганда җыелышларда обсуждаться ителә торган мәсьәлә, автобус килмәде, менә телефоннан чыгып булмады. Ул чагында җыелышта әйтәм бит, нишләп телефоннан Мәсәлән, Чуракайга чыгып булмый или Әтәскә чыгып булмый дип обсуждаться ителәдер инде. Или нишләп автовоз килмәде ди торганнары инде анда. Или Актанышта ул чагында бердәнбер хлебокомбинат бар иде, аның менә бер пидән шөреп чыкты дип обсуждать итәләр иде хәтәр. Андый чорларны да кичердек без сезнең белән. Шуңа күрә алар инде күбесе артта калды. Авылларга кереп булмый торган ни юллар юк иде. Болар бит инде хәзер ничә, 87 авылның почти 77 сенә асфальт юл кергән бүгенге көндә. Но мин шуны әйтеп китәм, без әзрәк упустили. Соңгы елларда иртәрәк тотынасы калган, безгә Ямалы, Суксу, Туку маршрутын безгә тоташтырып куярга кирәк. Алла бирсә, исән булса, киләсе елга мин әле ничек тә планга кертү буенча тырышачакмын, йөрәчәкмен артыннан. Ә башка авыллар буенча безнең Почти проблема юк, быел чатка керсә генә, чатка сузабыз, төшәбез, башка битәбез, тоташтырып куябыз быелгысы елда. Һәм инде әле тагын бәләкәй кечкенә авылларга федераль программа нигезендә без планлаштырабыз, Чалманарат җирлегендәге. Шуңа күрә болар инде планлаш рәвештә алып барыла торган эшләребез безнең. Бүген инде авыл җирлекләрендә төп проблема әнә шул су калды безнең. Шуңа күрә су чыганакларын лицензияләү һәм аларны сыйфатлы, халыкны сыйфатлы су белән тәэмин итү безнең проблемасы калды. Аның буенча да сез, без сезнең белән системалы рәвештә эшебезне алып барабыз. Киләчәктә дә, Алла бирсә, һәрбер авылны без сезнең белән сыйфатлы су белән тәэмин итеп чыгарбыз дип минем ышанып та каласым килә, Актаныш район халкын ышандырып та каласым килә. Районда башкарылган эшләр, алар сезнең белән башкарылган эшләр. Бүгенге көндә дә без әйдәп баручы районнарның берсе. Барыбер инде төп җимешебез безнең авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү. Игенчелек районы, Актаныш районы. Кичә генә менә карап чыктык. Рәт хуҗалыкларның көзге культураларын, чәчер хуҗалыгын, Әнә хуҗалыгын. Узган ел инде без күпмедер Чәчер хуҗалыгын көзге культуралары буенча критикалаган булсак, быел специально күрсәттек, 1300 гектарда чәчелгән уҗым басулары, прекрасный уҗым басулары, Алла бирсә, исән булсак, аларда шул 50 центнердан да ким булмаган уңыш вәгъдә итә торган басулар, без анда карадык. Узган ел без Әнәктә күргән идек андый басуларны, быел да Әнәкнең басулары бер дигән прекрасный көзге культуралар 3000 300 гектарда аның мәйданнары. Ә быел инде әнә чәчер басулары әнәк басуларына якынлашып килә. Прекрасный көзге культуралар чәчеп үстергән хуҗалык бүгенге көндә дә. Башка хуҗалыклар буенча да мин шундый ук цифрны әйтә алам. Сөт буенча узган ел беренче тапкыр 210 тонн, 200 гә чыккан булсак, Лариса май аенда быел где-то 210, 215 тоннага без чыгачакбыз. Хуҗалыклар белән сүз бара. Бу не так и так сельсоветлар белән бергә алсак, авыл җирлекләре белән бергә алсак, без 208, 209 тонна сөт тапшырып барабыз көн саен. Шуңа күрә терлекчелек буенча да безнең алга куелган максат бар и, 2023 елга 250 тонна хуҗалыклар белән чыгарга дип. Без ул максатларга әкренләп-әкренләп ни, ирешүгә таба барабыз. Узган елга караганда бүген гадәттә без унике-унөч тонна плюс белән барабыз. Реаль сөтләр турында сүз бара. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы продукция җитештерү буенча да без Һава шартлары да быел алга куйса әйбәт килсә, игенчелек буенча да һәм ул аңа бәйле рәвештә терлекчелеге буенча да без үзебезнең әйдәп баручы позицияләребезне югалтмаячакбыз, Алла бирса, дип әйтәм мин. Болар бөтенесе дә сезнең белән бергә башкарыла торган эш. Идарә итү, система управления булмаса бер генә җирдә дә ул ни юк, хезмәт җимеше булмый. Җитәкче ул системалы рәвештә үзенең эшен алып барырга тиеш. Аның бүген инде кычкырып-бакырып эшли торган заманы түгел. Тыныч кына, ну, үз эшене белеп, көн саен сорап һәм шул вакытта аның үтәлешен карап, системалы рәвештә эшен алып барасы икән, иртәме-соңмы, әлбәттә, аның нәтиҗәсе була. Бары тик үзең тынгысыз булырга кирәк. Җитәкчең бер башка алданрак уйларга тиеш. Баштанрак ул нинди безнең мәсьәләләр борчылган бу, шуларны күрергә тиеш, стратегик үсешен билгеләргә тиеш. Шул рәвештә эшен алып барса һәм ул үзенең куйган максатына ирешәчәк, Алла бирсә. Шуңа күрә, хөрмәтле авыл башлыклары, инде ул сезнең җирлектә гади түгел, Актаныш районы ул специфический район. Бер генә җирлек, бүген даже Балтачта да андый җитәкчеләр калмады, Әтнәдә дә андый җитәкчеләр калмады, хотя без өч район як инвесторларсыз эшләп килүче, олы яшьтәге, зур ихтирамга ия булган җитәкчеләр белән эшләйсез бүгенге көндә. Чөнки алар продукция җитештерәләр, налог кертәләр җирлекнең, баеталар дип әйтергә кирәк. Бер караганда җиңел алар белән эшләү, икенче караганда гади дә түгел алар белән эшләү. Шуңа күрә инде сез барыбер Бар яклап та якын килеп, шушы мәсьәләне сез уңай хәл итеп, эшегезне алып барырга тиеш. Иң мөһиме, сез җирлектә яшәгән халыкның яшәешен тәэмин итәргә тиеш. Нормальный яшәешен тәэмин итәргә тиеш. Ал нәрсәдән гыйбарәт? Ул җирлектәге кешенең эше булырга тиеш, керем чыганагы булырга тиеш, Семьясын туйдырырга тиеш. Ә социаль мәсьәләләр, әйткәнемчә, алар нигездә хәл ителгән. Төп проблема бүгенге көндә авыл җирлегендә уртача хезмәт хакының пока әле безнең теләгәнчә булмавы. Күбрәк без күрергә теләр идек авыл җирлегендә уртача хезмәт хакының булуын. Әлбәттә инде ул безнең күпмедер күләмдә бәяләргә дә бәйле. Шулай булгач, без. Үзебездән тормаса да, бу юнәлештә үзебезнең эшен алып барырга тиешбез. Шул ук без җирлекләр буенча сөт буенча да китерәбез, башка продукцияләр буенча да китерәбез. Даже үзебезнең җирлекләрдә дә ул бермә-бер аерыла, үзебезнең саткан продукциянең бәяләре. Аның сыйфатына карап, күләменә карап, без югарырак бәягә үзебезнең җитештергән продукцияне сатырга өйрәнергә тиешбез. Хөрмәтле авыл башлыклары, без бер команда. Башта инде кайткан мәлне авыррак булды, миңа да сезнең белән бер команда булып тупланып китүе. Ну, хәзер инде менә без бер команда тупланып бетеп барабыз дип әйтсәк тә була. Чөнки инде барыбер инде минем тоже характерны беләсез, күптән тыныч кына утыра торган кеше түгел, таләп тә башкачарак дип әйтергә кирәк. Ну, әйтәм бит, Пока әле авыл башлыклары тотынып башкарып чыкмый торган мин эшне күрмәдем дип әйтергә кирәк. Без сезнең белән бергәләп тотынабыз икән, пока әле бөтенесен дә без башкарып чыктык һәм чыгачакбыз, Алла бирсә, киләчәктә дә. Шуңа күрә исәнлек бирсен сезгә, сәламәтлек бирсен. Менә ул афәтләр безгә килеп җитмәсен инде. Мин серьезно әйтәм, без Казанда түгел, Чаллыда түгел, әгәр дә без сезнең белән әйбәтләп тырышсак, бу афәтне без районга кертмәскә можем. Иң мөһиме, кемдер кайтып, без белмәенчә ул чир таратып утырмасын инде. Вот шуны без сезнең белән бер үк игътибарлы булыгыз. Кем кайта, кем нитә, берәр беренче симптом, төчкерә, пошкыра, температура, пока анализ дип көтеп утырмаенча, изолировать итеп, менә шуны эшебезне алып барсак, без районга бу афәтне кертмә, кертмәскә мөмкин сезнең белән. Шуңа күрә безнең медицина хезмәткәрләреннән тора, фельдшерларны бик нык кисәтеп куегыз. Сезнең белән бездән тора. Без инде көн саен иртән җыелабыз, ситуацияне карыйбыз. Шулай эшләгәндә даже менә вафатны да без сезнең белән районга кертмәскә мөмкин. Шуңа күрә исәнлек, иминлек һәммәгезгә дә профессиональ бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Авыр эшегез, җиңел түгел, шуңа күрә сабырлык бирсен, түземлелек бирсен. Бергә-бергә киләчәктә дә матур итеп сайлауларны үткәреп, бер команда булып эшләргә язсын киләчәктә дә. Хөрмәтле Энгель Наупович, Хөрмәтле хезмәттәшләр һәм бүгенге күркәм чарада катнашучылар! Муниципаль берәмлекләр көне белән тәбрик итәм. Билгеле булганча, әлеге күркәм бәйрәм 2013 елның 20 нче апреленнән бәйрәм ителә башлады. Тарихка бераз күз салсак, ТАССР оешу турында указ 1920 нче елның 27 нче маенда тәгаенләнә һәм шул ук елның 25 нче июненнән барлыкка килгән исәпләнә. Башлангыч чорда ун кантонга бүленә һәм төрле елларда үзгәрешләр кичереп, 1930 нчы елның 23 нче июлендә барлык кантоннар бетерелеп, районнар оеша башлый. 1948 нче елда ТАССР территориясе 70 районга һәм республика карамагындагы өч шәһәргә бүленә. 1963 нче елдан Бөтенсоюз административ-территориаль реформалар кысаларында районнар саны киметелә башлый. Бүгенге көндәге административ бүленешкә килгәндә, Татарстан Республикасы республика әһәмиятендәге районнардан һәм шәһәрләрдән тора. Аларның исемлеге Татарстан Республикасы Конституциясе белән билгеләнә. Районнар исә район әһәмиятендәге шәһәрләрдән, шәһәр тибындагы бистәләрдән һәм аларга буйсынган территорияләр булган авыл торак пунктларыннан тора. Бүгенге көндә республиканың муниципаль төзелеше кысаларында Татарстанның административ-территориаль берәмлекләре чикләрендә муниципаль муниципаль берәмлекләр ике шәһәр округы, 43 муниципаль район, 39 шәһәр җирлеге, 872 авыл җирлегеннән тора. Россия Федерациясе Конституциясе нигезендә Россия Федерациясендә җирле үзидарә җирле әһәмияттәге мәсьәләләрне халык тарафыннан мөстәкыйль хәл итүне, муниципаль милеккә ия булу, аннан файдалану һәм алар белән эш итүне тәэмин итә. Җирле әһәмияттәге мәсьәләләр Россия Федерациясе Конституциясе һәм федераль закон нигезендә халык һәм җирле үзидарә органнары тарафыннан мөстәкыйль хәл ителә торган муниципаль берәмлек халкының тормыш-көнкүрешен турыдан-туры тәэмин итү мәсьәләләре. Хөрмәтле авыл башлыклары, сез төрле Формалар аша үтә җаваплы хезмәтләр башкарасыз. Боларга җирле референдум үткәрү, муниципаль сайлаулар халык җыеннары һәм башкалар һәм башка шундый җыеннар, шул ук вакытта халык белән бергә ачык тыңлаулар, гражданнар җыелышлары, гражданнар конференцияләре, делегатлар җыелышы дип тә әйтәбез. Шулай ук гражданнардан төрле дәрәҗәдәге сораштырулар үткәрү һәм, иң мөһиме, җирле үзидарә органнарына гражданнардан кергән мөрәҗәгатьләр белән эш итәсез. Шулай ук сайлаучылар наказлары. Болар барысы да сездән зур дәрәҗәдә профессиональлек сорый. Сезгә шул ук вакытта юридик яктан да зур белем багажы, дипломатик аралашу сәләтенә ия булу да кирәк һәм тактик булу да сезнең профессиональ хезмәтегездә зур таләпләрнең берсе булып тора. 2006 нчы елның беренче гыйнварында Россия Федерациясендә җирле үзидарә оештыруның гомуми принциплары турында федераль закон нигезләмәләрен кертүнең төп максаты, дәүләт хакимияте органнары һәм җирле үзидарә органнары арасында эшләр һәм вәкаләтләр бүлешүдә билгесезлекләрне бетерү иде. Нәкъ менә шул максат белән җирле үзидарә территориаль оешмасының бердәм структурасы кертелде. Җирле үзидарә өлкәсендә Россия Федерациясе һәм Россия Федерациясе субъектларының вәкаләтләре Федераль законның элекке редакциясендә гамәлгә ашырылган башка принциплар нигезендә билгеләнә. Шулай ук җирле үзидарә органнары эшчәнлеге җентекләбрәк җайга салына. Бүгенге көндә районда 26 авыл җирлеге исәпләнә. Авыл җирлекләренең төп максаты, җирле үзидарә эшчәнлеген 131 нче санлы федераль һәм 45 нче санлы Татарстан Республикасы законнарына нигезләнеп оештыру. Җирлекләрдә башкарылган эшләр бихисап булса да, авыл проблемалары җитәрлек әле. Халыкны авылда яшәтү, киләчәге булсын өчен аның су, юл һәм башка көнүзәк проблемаларын чишү зарур. Безнең районда бүгенге көндә, әйткәнемчә, 26 авыл җирлегендә 87 авыл исәпләнә һәм барысы 29 806 халык яши. Безнең Актанышта шушы халыкның өчтән бере, 9778, һәм район үзәге булган Актаныштан кала безнең икенче урында Тот-Суксу җирлеге, монда безнең 1614 халык исәп кеше яши. Өченче урында Пуща җирлеге, 1577, дүртенче урында Яңа Әлем, 1424, Бишенче урында, Киров, 1145, һәм Актанышбаш җирлегендә 1048. Болары безнең меңнән артыграк кеше яшәгән җирлекләр булып тора. Менә бу саннардан күренгәнчә, районыбызда Күпме халык яшәсә, аның һәрберсенә үзенчәлекле якын килү кирәк. Һәрберсен, һәрберсенең күңеленә ачкыч табу, аларның проблемаларын, моң-зарларын ишетү һәм чишү, менә бу зур һәм үтә дә җаваплы бурычлар сезнең җилкәгә йөкләнгән. Менә шушы уңайдан минем әйтеп китәсем килә. Нинди генә вазыйфа, нинди генә исем астында хезмәт куйса да, электән инде авыл советы рәисе буларак хезмәт куелса, әйткәнебезчә, инде 2006 нчы елдан авыл башлыклары булып торасыз. Менә шушы нинди генә үзгәрешләр кичерсә дә, үзенең матур традицияләрен саклап калган, эш оештыруда сыналган тәҗрибәле алымны бүгенге көндә дә дәвам итеп эш оештырган җирлекләр бар. Боларга мин әйтеп китәсем килә, Байсар, Теләкәй, Такталачык, Богады, Киров җирлекләре, Пуща җирлеге шулай ук, хуҗалык җитәкчеләре белән аеруча аңлашып эш оештырып, хуҗалык җитәкчесенең иртәнге планеркасында эшне планлаштыру, наряд дип тә әйтелә, шунда катнашып, Үзегезгә инде бик зур файда алып, хуҗалык җитәкчесеннән җирлектәге социаль мәсьәләләрне хәл итүдә үзегезгә зур гына ярдәм алып оештырасыз. Һәм шулай ук инде хуҗалык җитәкчесе белән тыгыз элемтәдә булган, җирлектә ныклы адым белән, ышанычлы итеп, көчле Идарә белән эш алып барган хуҗалыклары булган авыл башлыкларына да җирлектә эш оештыру уңайлы, дип әйтеп китәсем килә. Шул ук вакытта безнең Бүгенге көндә җирлектә хуҗалык булмаган авыл җирлекләре дә бар. Болардан минем инде мисал итеп Мәсәде җирлеген китерәсем килә. Менә бу эш оештыруда иң авыр проблемалы җирлекләрнең берсе булып тора. Шуңа карамастан, тәҗрибәле җитәкче Флүрә Риф кызы әлеге авырлыкны төрле яклап чишүгә якын килә һәм халык саны аз булуга карамастан, менә шундый капма-каршы проблемалар да бар дип ассызыклап үтәсем килә. Менә шушы проблемаларны чишүдә, хөрмәтле авыл башлыклары, сезгә иң мөхиме ныклы сәламәтлек һәм иң мөхиме халыктан кергән һәрбер мөрәҗәгатьне, гозерне тыныч итеп, сабырлык белән тыңлап, аларга төрле дәрәҗәдә якын килеп, аларның проблемаларын чишүдә зур уңышлар телим. Үзегездән генә, көчегездән килмәгәнен инде район җитәкчелегенә мөрәҗәгать итеп, бу яктан район башлыгының Энгель Науполының да игътибарлы җитәкче икәнен белеп торасыз. Шуңа күрә безнең барыбызның уртак бурыч, халыкның һәрбер мөрәҗәгатен битарафлык күрсәтмичә хәл итү һәм аңлашып, бердәм булып эш оештыру тора. Менә шушы проблемаларны хәл итүдә минем тукталып китәсем килә. Энгель Наупович та әйтеп китте, республикадагы программалар. Бүгенге көндә инде алар иллегә җитте. Менә шушы программаларда катнашуда сезнең җитезлек, аңлы эш итү һәм үзегезнең җирлекнең үзенчәлегенә туры китереп, халыкка ярдәм йөзеннән шушы программаларда актив катнашуны сорар идем. Шулай ук сезнең тарафтан халык белән бергә тыгыз рәвештә зират өмәләре оештыру, бу инде элегрәк менә шушы Беренче май бәйрәмендә традициягә кергән иде. Бүгенге көндә мин сезгә бик зур рәхмәтле. Сез инде нинди буш вакыт табасыз, халыкның күпләп кайткан вакытын, кунакка кайткан вакытларын туры китереп, Даими рәвештә зиратларда өмәләр оештырасыз һәм моның нәтиҗәсе без инде күзәтеп, карап йөргәндә дә сокланып нәтиҗә ясардай җирлекләр бар, эш оештырган җирлекләр. Һәм инде бу бөтенегезнең дә эшчәнлегендә көннән-көн активрак формада чагылыш таба. Шуңа күрә менә мондый күркәм чараларны да алга таба дәвам итүдә сезгә зур уңышлар телим. Шул ук вакытта Сабантуй бәйрәме. Энгель Апулы да әйтеп китте, чыннан да электән Сабан туйларны хуҗалык җитәкчеләре, колхоз үткәрә иде. Әле безнең яшьлек чорында, эшли башлаган чорда да, чыннан да колхоз председателе авылда зур хуҗа иде. Бүгенге көндә менә чагыштырып нәтиҗә ясау өчен генә дә шушы зур бәйрәмне халыкның менә Яңа елдан да масштаблырак бәйрәм дип әйтәсем килә. Шушы Сабантуйны үткәрү сезнең җилкәгә йөкләнгән икән, бу бөтен еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясала. Менә шуны бик матур итеп зур әзерлек белән оештырасыз. Менә бу да инде сезнең чын мәгънәсендә җирлекнең хуҗасы икәнен, бу дәрәҗә, бу дәрәҗәне аңлап бетермисез икән, чыннан да шулай булырга кирәген искәртә торган төп бер күренеш дип әйтеп китәсем килә. Менә бу чараларны да төрле дәрәҗәдә, бүгенге көндә инде төрле спонсорларны җәлеп итеп, төрле финанс чыганакларын табып, үзегезнең көчкә өстәмә рәвештә эстрада артистларын чакырып, елдан-ел күркәмрәк формада милли традицияләр белән беррәттән заманча өстәмәләр кертеп, матур итеп үткәрәсез. Моңа да, моның өчен дә сезгә зур рәхмәтләремне җиткереп китәм. Шул ук вакытта ел дәвамында алып барыла торган төп эшләрнең берсе ул җирлекнең чисталыгын тәэмин итү. Бу инде сезнең даими эшләнә торган эшләрегезнең берсе булган авыл территориясен тәртиптә тоту. Кызганычка каршы, көннән-көн безнең халык саны кимеп барып, Ихаталарда, йортларда утлар сүнеп, инде халык саны кимү, йортлар, халык яши торган йортлар кимү, ул менә шушы йортларның ташландык хәлгә килүенә китерә. Менә монда да инде сезнең башкарган хезмәтегез бик зур. Мин теләр идем, алдагы көндә дә үзебезнең саф татар районы буларак, менә шушы чисталыкны, пөхтәлекне булдырып, ташландык ихаталарны да бетереп, авылыбызны тагын да милли бизәкләр белән бизәп, авылларыбызны саклап калуда, халыкның патриотлык хисен дә тагын да уятып, җирлектә булган оешмалар белән бергә матур итеп эшләвегезне теләр идем. Шулай ук, шулай ук инде әйтеп киткәнемчә, без саф татар районы булып торабыз. Милли үзаң традицияләрне саклап, халыкта менә шушы милли үзаңны тәрбияләү төп бурыч булып тора. Шул ук вакытта бездә инде Мари Тат-Суксу җирлегендә патриотик бер Мари Суксу авылы бар дип әйтәсем килә. Тырыш халык яши монда. Үзенең милли традицияләрен саклап калган халык яши. Безнең бурыч, бигрәк тә менә шушы Тат-Суксу җирлегенә һәм аңа гына да түгел, безнең бөтен районыбызның төп бурычы булып, менә шушы ике халык арасындагы, ике милләт арасындагы моңарчы яшәп килгән татулыкны алдагы көннәрдә тагын да ныгытып, проблемаларны, проблемалар түгел инде, булган социаль мәсьәләләрне хәл итеп, алдагы көндә дә тату итеп, матур итеп яшәү бурычыбыз булып тора һәм мин ышанам, киләчәктә дә ул шулай булып калыр. Хөрмәтле авыл башлыклары, тагын бер тапкыр сезне шушы профессиональ бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйм һәм менә сезнең янәшәгездә бик матур булып сезнең уң кулларыгыз, сәркатипләрегез утыра. Минем иң зур теләгем, алар сезнең уң кулыгыз булып, Үзегез инде авырырга да мөмкин кеше, нинди генә очрак булса да, сезгә терәк булырдай, таяныч булырдай һәм кирәк булганда сезне вакытлыча алыштыру сәләтенә ия булган көчле хезмәткәрләр булуын теләр идем. Һәм менә шундый авыр очрак булганда алар үзләрен уңай яктан күрсәтеп торалар. Бу яктан мин Атап китәсем килә, Тукталачык авыл җирлеге секретаре Гөлҗидә ханымны, шулай ук безнең Теләкәй авыл җирлегендә озак кына авыл башлыгы таба алмый интеккән вакытта, безнең инде тәҗрибәле хезмәткәр Филизә ханымның бик зур тырыш хезмәтен бәяләп китәсем килә. Һәм менә соңгы арада безнең Авыру белән көрәшеп, бүгенге көндә сәламәтлеге Аллага шөкер, Сәфәр авыл башлыгы Гөлнара Зинфир кызы бүгенге көндә инде сәламәтләнеп, үзенең хезмәт вазыйфасына кереште. Менә монда бик зур терәк булды, ярдәм итте аның секретаре Ландыш. Чын мәгънәсендә авыл башлыгы башкара торган хезмәтне башкарып, шәхсән минем үземдә соклану хисләре уятты. Һәм мин, хөрмәтле секретарьлар, сезнең барыгызга да ышанам, менә шундый авыр вакытта сынатмый торган көчле хезмәткәрләр булуыгызны. Сезгә дә башкарган хезмәтегезгә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Һәм авыл башлыгы белән бергә бер команда булып, җирлектәге яшәгән һәрбер халыкның, анда кайткан һәрбер кунакның, кешенең үзенчәлеген аңлап, алар белән уртак җирлекне яшәтү өчен эш оештыруыгызны теләп калам. Бергә булыйк, бердәм булыйк, сәламәт булыйк һәм барыгызга да иҗади уңышлар телим. Рәхмәт. Рәхмәт, Рәйхан Галимьяновна. Так, хөрмәтле авыл башлыклары, нәй, шулай ук онытмагыз, сезнең һәрберегезнең сезгә хәтле эшләп чыккан авыл башлыклары бар, авыл башлыгы секретарьлары бар. Аларны телефоннан булса да шалтыратып котлап алыгыз, ярыймы? Нәй, хәлләре булса да белешеп алыгыз, һәрбер җирлектә бар ул. Сезгә хәтле эшләп чыккан сезнең авыл башлыклары, шуңа күрә аларны да игътибарсыз калдырмасагыз иде дип әйтәм. Ничек мөмкинлек пока безгә шундый мөмкинлек бирә инде, әнә шул телефон аша, элемтә аша, менә шул рәвешчә аларның хәлләрен белсәгез, начар булмас бүгенге көндә. Аның Мактау грамотасы белән Актаныш муниципаль районы Башкарма комитетының сатып алулар бүлеге җитәкчесе Шакирова Алия Миндегали кызы бүләкләнә. Актаныш муниципаль районы башлыгының Рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Актаныш муниципаль районы Такталачык авыл җирлеге сәркәтибе Нәбиева Гөлҗидә Мирза кызы. Так, Гөлҗидә, котлыйбыз сине, давай чын күңелдән, молодец, каскалар кигәнсең, давай, исәнлек саулык сиңа. Актаныш муниципаль районы финанс-бюджет палатасының баш белгече Әнвәрова Раилә Җәүдәт кызы. Так, Раилә кая? Рәйләдер бит син татарча. А то сине Раилә дип язганнар анда. Кил, тот. Рәхмәт куян хезмәтең өчен. Давай. Укыштым. Алпович, хөрмәтле коллегаларым, авыл башлыклары һәм безнең белән бергә йөкне тартучы секретарьларыбыз, безнең белән бергә эшләүче администрация хезмәткәрләре, муниципаль хезмәткәрләребез һәм ветераннарыбыз, сезне бүгенгесе зур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Рәхмәт, Эмиль Алпович, бер ел элек менә мин сезгә тәкъдим ясаган идем шушы Тәкъдимне күтәреп алып, безне шушылай зурлавыгыз, хөрмәтләвегез өчен, безнең дәрәҗәбезне күтәр күтәрүдә керткән өлешегез өчен бик зур итеп рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм инде үзебезнең Актаныш районын һәм авыл җирлекләрен киләчәктә дә шушы дәрәҗәдә тотып, үстерергә һәм баетырга үзебезнең өстебездә укуларыбыз белән, хезмәтләребез белән эшләп, сезнең Сезнең дәрәҗәбез, дәрәҗәгезне күтәрүдә булышырбыз дип ышандырып каласы килә. Һәм инде үз чиратымда барыбер безнең хезмәттә авырлыклар да, кимчелекләр дә бардыр. Без дә авырлыклар тудыра торганбыздыр. Ансы өчен дә гафу үтенәсебез килә. Һәм инде киләчәктә безнең дә хезмәтебезне күреп, бәяләп, һәрберебезнең законга таянып, гаиләләребездә ышанычлы кешеләребез булып, Сәламәтлектә, байлыкта яшәргә язсын. Рәхмәт барысы өчен дә. Рәхмәт бик зур үзеңә, синең тарафтарда бөтен авыл башлыкларына. Тагын бер кат бәйрәм белән барыгызны, исән имин булыйк, бергә булыйк киләчәктә дә. Бәйрәм белән тагын бер кат. Рәхмәт.